Николаевка районы Зур Ширклей авылында туып үскән. Мәүлүдә Ризван кызы Бирюкованың 14 июль көнне 55 яшьлек күркәм юбилее. Аны антылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан апалары Асия, Рәйсә, Тәнзилә, энесе Али, килене Мәрьям, шушы теләкләргә җиңгәсе Мәрьям да үз гаиләсе белән кушылып котлыйлар. Мәүлидә сеңлебезгә нинди генә теләкләр теләсәк тә бик аз булыр. Кунакчыл, ачык йөзле якыныбыз кайчан гына барсаң да елмаеп каршы ала. Тәмле ризыклары белән өстәлен төзи. Алдагы көннәрендә дә без анарга чын күңелдән озын гомер, кырыштай саулык исәнлек телибез. Саулык булса барысы да була. Гаилә бәхете, бала оныкларының рәхәтен күреп, Рафик белән озын-озак кына парлы килеш яшәргә насыйп булсын. Алар өч балаларын акыллы килеш тәрбияләп үстереп, олы тормыш юлына да бастырдылар. Балалары да, килен кияүләре дә бик тырышлар. Менә бүген артына борылып караса, күпме гомере узганын аңлый. Сизелми дә Мәүлидә сеңлебезгә дә 55 яшь. Кайчандыр әти-әниебез шул яшьтә булган. Рәхәт чаклар иде әти-әниләр янәшәсендә. Бергәләшеп, туган йортыбызда җыелышып күңел ача идек. Әнкәебезнең зур мичтә пешкән пәрәмәчәләрен ашап, тәмле чәйләрен эчеп, рәхәтләнеп сөйләшеп тора идек. Шул чакларны бер генә кайтарып булса иде дип уйлыйбыз. Олы җанлы, киң күңелле булуың өчен рәхмәт ява сиңа һәр кайсыбыздан. Газиз сеңелебез, котлы булсын синең юбилеең, чәчәк атсын бакча гөлләрең, ак бәхетләр белән кайгы күрми, үтсен синең алгы көннәрең. Йомшак күңелле якыныбыз, җылы сүзләрең, акыллы киңәшләрең, һәр вакыт ярдәмгә әзер булуың өчен зур рәхмәт сиңа. Кадерлебез безнең, Ходай биргән гомереңдә күпме авырлыклар күтәреп узгансың. Сынмагансың, сыгылмагансың. Берсеннән берсе шибәр, инҗе бөртегедәй балалар үстереп, хәзер шуларның уртасында балкып утырасың. Беребезне дә онытмыйсың. Балаларыбыз сине хәтта икенче әниләре дип тә йөртәләр. Чөнки син алар белән бергә борчыласың, алар белән бергә елмаясың. Кирәк икән таләпчән дә була беләсең. Без сине барыбыз да бик яратабыз. Ак күңелле, саф күңелле сеңелебез. Син бит яшәү яме бирәсең. Сүнми торган якты йолдыз кебек безгә бәхет, шатлык нуры сибәсең. Без көйләгән хөрмәт бишегендә тибрәлгәндә сайрар асыл кош. Син бәхетле, син сөекле, син кадерле диеп сеңлебез. Сагыш сине урап үтсен һәрчак, дәрт сүнмәсен йөрәк түрендә. Балкып янсын бәхет йолдызларың, аяз, тыныч күңел күгендә. Кадерле Мәүлидә Ризвановна, без дә ихластан алдагы теләкләргә кушылабыз һәм бүләккә җыр юллыйбыз. Бер карыныда яралганыбыз, ата-әсән авыны күргәнебез, бер икмәкне бүлеп ашаганыбыз, бергә илап, бергә көлгәнебез, бер тугандар битебез бер уянан, бер артлы осып сыкканыбыз, кайгыларды бергә уртаклашып, шатлыкларды бергә тойганыбыз, бер тугандар битебез бер уянан, бер артлы осып сыкканыбыз, кайгыларды бергә уртаклашып, шатлыкларды бергә тойганыбыз. Бер туганың өчен яна атуы, кәмһенү дип уйлай кайгылар, югалтмайык зинһар тугандарды. Бынан да бур ниндәй кайгы бар, бер тугандар битебез бер уянан, бер артлы осып сыкканыбыз, кайгыларды бергә уртаклашып,
bizdi birge bulun üsün. Bir tuğandar edip yaratkan, min yaratan hedi tuğanlarım. Nindey bulhağıda yaratan, bir tuğandar bidi bezdir yanan. Bir artı ısıp sıkkanımız, kaygılardı birge ortaklaşıp, şatlıklardı birge duyganımız. Bir tuğandar bidi bezdir yanan, bir artı ısıp sıkkanımız, kaygılardı birge ortaklaşıp, şatlıklardı birge duyganımız. Kaygılardı birge ortaklaşıp, şatlıklardı birge duyganımız. Ni bu hala bitmez bir tuğanımız.